Ant Таулары авазы радиосының хакыйкать яктылыгы тапшыруына рәхим итегез. Тормышының иң авыр вакытларында һәркем Аллага мөрәҗәгать итә. Ярдәм итәрлек бер кешедә калмагач, һәркем Аллага ялвара. Шын йөрәктән сораганда, Алла үзенә иман итмәүчегә дә ярдәм кулын суза. Алладан ярдәм алганнан соң син нишлисең? Бәлки бу сиңа кинәт килгән уңыштыр, бәлки шыраклы хәлдер, бәлки синең тырышлыкларыңның нәтиҗәседер. Монда Аллаһының ни эше бар? Ни хакы бар дип уйлыйсыңмы? Ни өчен әле мин аңа рәхмәт әйтергә тиеш дип уйлыйсыңдыр бәлки. Бары да яхшы булганда, тормышы җай гына барганда, кеше Алла каршына еш киләме? Башка чара калмагач кына эзли башламыйбызмы без аны? Хәер сорашып гомер итүче тумыштан тома сукыр бер кешенең дә ярдәм килердәй бер генә өмете булган. Бары бер Алла гына күзләрен ача алачагын белгән ул. Гайса турында ул беренче тапкыр кайда, кемнән ишеткәндер, без анысын белмибез. Ләкин аның күзләрен Гайса ача алачагына иманы нык була. Әйдәгез без сезнең белән Инҗил китабында язылган Гайса тормышы вакыйгаларын тыңлавыбызны дәвам итик. Аллага шөкер! Хак юлны күрсәт безгә. Гайса Алла турындагы өйрәтүләре гади халыкка илтифатлы булуы белән күпләрне үзенә тартты. Йөрүчеләр белән бергә шәһәргә якынлашканда, хәер сорашып утырган бер сукырны очратты. Эй, кем килә анда? Нәрсә булды? Әле генә насаралы Гайса узды. Гайса! Гайса! Давыт улы, кызган мине. Миннән нәрсә телисең син? Күзләрем күрсә иде. Ачыл. Ышануың күзеңне ачты. Мин күрәм. Барын да күрәм. Күрәм бит мин хәзер. Кылган мөгъҗизалары Гайсаның үзе турында мин Алла улы дигән сүзләрен тулысынча раслыйлар иде. Шәкертләре аның Алладан бөек вәкаләт белән коткару өчен килгәнен аңладылар. Бер вакыт Гайса Зәйтун тауына дуа кылырга барганда, Петр, Якуб, Яхьяны да үзе белән алды. Ай-җайсыз менәргә бер хәл калмады. Мин дә бик алҗыдым. Шәкертләре арып йоклады. Дуа кылганда Гайсаның йөзе кояштай балкып китте. Киемнәре күз шагылдыргыч ак төскә керде. Петр, бу ни хәл? Муса һәм Ильяс пәйгамбәрнең Гайса белән сөйләшүен күреп, шәкертләр торып утырдылар. Син Алла теләгәнне башкарырсың. Син Иерусалимда үләрсең. Пәйгамбәрләр күздән югалгач, Петр телгә килде. Ustaz, монда булуыбыз яхшы. 3 чатыр корыйк. Берсе сиңа, берсе Мусага, берсе Ильяска булыр. Барысы да кинәт якты болыт эчендә калдылар. Болыттан бу минем сайлап алган улым, аны тыңлагыз дигән сүзләр ишетелде. Va'dalar kengashmasında hamda jayilishında chin ko'nglimdan don jurg'im men ey Xudoyim men seva o'z xalqida qildiqni bilib
halkı bilen мәңгілік келешегін көздеген, өз халқына құтылуына бейік Құдай жіберген, өз халқы bilen мәңгілік келешегін көздеген. Бәділдер кеңешмесінде hem de jayılışında, şen könglimden dan jırlayım min, ey Xudayım min sina. Öz halkına qutulunu büyük Xuday jibergen, öz halkı bilen мәңгілік келешегін көздеген, öz halkına qutulunu büyük Xuday jibergen, öz halkı bilen мәңгілік келешегін көздеген, öz halkı bilen мәңгілік келешегін көздеген. Biz тыңлаган үзектән күзгә күренгән дөньядан башка әле тагын мәңгелек патшалыкта булу ачык күренә. Җирдә яшәгән вакытта Гайса әнә шул мәңгелек патшалык белән дә тыгыз бәйләнештә булган. Шуңа күрә ул мәңгелек патшалыкның якты нурын үзендә чагылдыра алган. Әле ул гына да түгел, Гайса бөек пәйгамбәрләр Муса һәм Ильяс белән үзенең кичәчәк газаплары турында сөйләшкән. Ник ул нәкъ менә Муса һәм Ильяс белән сөйләшкән дисеңме? Эш шунда ки, Муса җирдә яшәгән вакытта Алла аңа Исраил халкын Мисыр куллыгыннан азат итәргә кушкан. Алланың ачуыннан котылу өчен коткару бәрәне корбан ителә. Һәм бу ул вакыйгадагы төп борылыш урыны була. Бу Гайса турында әйтелгән пәйгамбәрлек була. Бәрәннең каны Исраил халкын Алланың ачуыннан коткарып кала, аларга азатлык бирә. Гайса Мәсихның хачта кыйлган каны һәр кемне Алланың гынахларыбызга булган ачуыннан саклап коткарып кала. Моңа инанган һәр кем Алланың кичерүен кабул итә, мәңгелек тормышка ия була. Нигә ул сөйләшүдә Ильяс булгансың? Чөнки Ильяс җирдә яшәгән чакта бөтен Исраил халкы путларга табынуын ташлап, бер Аллага иман китерә. Бу шулай ук гынахлар өчен Аллаһка корбан китергәннән соң була. Ильяс пәйгамбәр Гайса туганчы 800 ел элек алдан аның җирдәге тормышы турында бик күп пәйгамбәрлек иткән була. Гомумән, Гайса турында пәйгамбәрлек ителгәннәрнең 300 тормышка ашкан инде. Иманым камил. Һәр кеше үз тормышында гынах кылмыйча яшәргә тырышып карагандыр. Һәм һәр кеше гынах кыллыгыннан үзен-үзе азат итә алмаячагына ышангандыр. Әгәр син шундый кеше икәнсең, ышан. Гайса синең гынахларың өчен түләде инде. Бу азатлыкны кабул итәргә теләвең турында әйт аңа. Ул бүген дә исән бит. Үзеңнең Аллаң, коткаручың, тормышыңның хуҗасы итеп кабул ит аны. Аның белән бер юлдан йөр. Гайса турында, аның юлы турында белергә теләсәң, сиңа Инҗил китабын укырга кирәк. Әгәр